Хайырлы кеш, тур эфирден алқар чарылышы сіздің білән Рузиль Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Ақша жоқ дерме? Ярты ел бойы хезмәт хақын ала алмыйлар. Оешма җитәкчесе элекке хезмәткәрләре белән очрашырга теләми. Яз җитәргә сынаулыгына көннәр калды. Әлеге ел фасылы якынлашу белән психик тойпылышлы кешеләр дә арта. Бу шартларда балаларны ничек сакларга? Белгечләр белән Ләйсән Ханова очрашты. Бердән-бер кызларның сәламәтлеге өчен көрәшәләр. Без Чиләбегә барырга уйлыйбыз. Анда реабилитационный центр Ный Сакура бар. Дәваланып кайту өчен гаиләгә 120 мең сум акча кирәк. Шын татар егетләре бармы? Шалда төбәкара татар егете 2016 бәйгесенә сайлап алу турлары үтте. Республика талантлары Шаллыга җыелды. Шәһәребездә Моң Чишмә фестивале узды. 20 елдан артык предприятиедә эшләгәннәр. Менә инде ярты ел җитәкчелек хезмәт хакы түләмәй. Бу мәсьәләне шишәргә ярдәм итегез дип безнең редакциягә механизация төзелеше һәм төзекләндерү трестының элекке хезмәткәрләре шалтыратты. Бүген кайчандыр зур булган Чаллы тресты хезмәткәрләре җитәкчелек белән сөйләшергә җыенды. Очрашу ничек тәмамланды? Бу турда алдагы сюжетта. Дистедән артык хезмәткәр трестның төп офисына юнәлде. Эштән азат ителгән директор ярдәмчесеннән башка урында берәү дә юк иде. Сөйләшү барып чыкмады. Мужчина, можно выйти на связь с руководством? Я не знаю. А вы кто по должности? Я уволенный. Уволенный? Понятно. А как телефон подскажете? Я говорю, не знаю телефон. Трест эшчеләре хезмәт хакын берничә ай алмаган. Тир түгеп эшләгән хезмәт хакын алу өчен алар барысы да эштән киткән. Әмма эштән китеп кенә проблема хәл ителмәгән. Җитәкчелек алар белән элемтәгә керми. Ә сораулар бик күп җыелган. Задолженность была еще. Узган ел бурычлары да бар. Мин конторага килдем, сорадым, беркем дә төгәл генә җавап бирми. Расчеткаларда ай башында бер, ай ахырында икенче сумма язалар. Кимрәк тә килеп чыга. Берәй-бер дә аңлашылмый. Нәрсә язалар, ничек язалар? В декабре месяце я на больничном был. Декабрь айында мин больничныйда булдым. Хәзер 2 ай үтте. Мин берничә пособие ала алмыйм. Ә монда каядыр җибәрергә кирәк. Түләргә юк диләр. Миңа нишләргә, кая барырга? Элеккеге трест механизаторлары шикаят белән прокуратурага мөрәҗәгать иткәннәр. Предприятие җитәкчесе суд юлында күп йөргән күрәсең. Бу өлкәдә тәҗрибәсе зур. Судебные приставы на 10 листах у него по 8 дел. Он очень много народу обманул, оказывается, уже по деньгам. Кто? Сам Высоцкий. Ага, так. Сама организация ТБМС, вот это как называется, да? Да, У него да. судебных приставов кучу дел, оказывается. Прокурор тикшерүе нәтиҗәләре буенча трестның үзенең хезмәткәрләренә 3 миллион сум бурычы барлыгы билгеләнде. 5 көннән соң бу эш буенча суд карары чыгачак. Бурычларны кайтару буенча суд приставлары эшкә керешәчәк. Прокурором города было направлено 44... Шәһәр прокуроры мировой судка 44 гариза җибәрде. Моннан тыш җитәкчегә карата хезмәт кодексын бозган өчен административ эш кузгатылды. Бүгенге очрашуның нәтиҗәсе булмады. Шулай да элеккеге трест хезмәткәрләре генераль директор белән күзгә-күз очрашасына һәм аңлатма алуларына шана. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Балаларны сакларга кирәк. Бали булмаганнар белән эшләүче инспекторлар ата-аналарга бу хакта тагын бер кат искәртә. Яз якынлашу белән психик тойпылышлы кешеләр арту күзәтелә. Балалар исә иң якланмаган контингент. Шул сәбәпле инспекторлар бу көннәрдә мәктәпләрдә укучылар белән профилактик әңгәмәләр үткәрә. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Һәр иртәне балаларны мәктәпкә озатканда без аларга юлны карап чык дип әйтәбез, ләкин шул ук вакытта начар ниятле кешеләр булуы хакында искәртергә онытабыз. Югыйсә бу бик мөһим. Узган ел гына да шәһәребездә 5 бала җинси маньяклар кулына эләккән. Бу әле нибары рәсми теркәлгән саннар. Чынбарлыкта хәл күпкә катлаулы. Чаллыны гына түгел, бөтен Россияны тетрәндергән Василиса Голицына фаҗигасын гына искә төшерүдә җитә. Инспекторлар фикеренчә, балаларга кече яшьтән үк үз-үзләрен саклау һәм яклау кагыйдәләрен өйрәтергә кирәк. Бүген алар 12нче мәктәп укучылары белән профилактик әңгәмә үткәрде. Когда к тебе подходит незнакомый человек, ни в коем случае нельзя у него брать подарки. Если он тебя куда-то поведет, то, сказав, что он знакомый твоих родителей, нельзя соглашаться. Шит кеше белән лифтка кермәскә, ишекне ачмаска икәнен укучылар үзләре дә яхшы белә. Тик балаларга карата начар гамәл кылучылар еш кына аларны кызгандырып үз теләкләренә ирешә. Әйтик, песи баласына ярдәм кирәк дип чакыра, яки ишекне ачарга булыш әле ди. Пускай помогают взрослым всегда взрослые. Дети никак не могут помочь, так ведь? Поэтому вы ломаетесь вот именно вот на животных. У вас жалость, вы хорошие все, у вас жалость проявляется сразу. Вы хотите помочь, животное бедное там будет мучиться, ночами не спать. Поэтому хоть взрослый будет, хоть мужчина, хоть женщина.
Вы на это тоже посмотрите, ладно? Инспекторлар әйтүенчә, иң беренче чиратта бала өчен ата-ана җаваплы. Этне муенчак белән саклыйлар, әмма башлангыч сыйныфта укучы балаларын урамда ялгыз йөртәләр диялар. Озакламый безнең яз җитә, шуның өчен бу сөйләшүләр үткәрелә балалар белән. Узак еллар психолог булып эшләүче Ирина Лундовских та кышкы депрессиядан соң кешеләр психикасында тайпылышлар ишәюен үз практикасында белә. Начар ниятлеләр тузагына кызыксынучан, гаилә җылысы җитмәүче, иртә өлгергән һәм артык туңаучан балалар теләге. Ребенок закрывает глаза, и вы очень мелким шагом пытаетесь подойти к нему на цыпочках. Значит, ребенок должен на уровне установки и на уровне биологическом ощутить вот эту зону опасности и сказать «стоп». Нормальное расстояние психологической безопасности, адекватное, оно составляет около 45-50 сантиметров. Бу психологик ойлам ул баланың чит кешене үзенә никадәр якын китергә мөмкин икәнен ачыклый. Педофиллар исә читләр генә түгел, үз якыннарының арасында да булырга мөмкин. Очень часто насильниками, в том числе сексуальными, являются представители близкого окружения. Балага якын кешеләр дә зыян китерергә мөмкин. Педофил еш кына укучылар белән эшли торган була. Ул баланы гел матур сүзләр белән илаһиландырып сөйләшә. Еш кына замана балаларын кызыктырырлык уенчыклар, коллекциялар җыя. Замана балаларын шулай ук социаль челтәрләрдән дә аерып булмый. Шуңа күрә монда да ата-ана контроле һичшиксез булырга тиеш дип психологлар. Лесен Ханова, Ленар Султанов, Алексей Иванов. Яңалыклар. Балалар куркынычсызлыгы темасын дәвам итеп, соңгы очрак 20-нче мәктәп территориясендә булды. Сәнгать мәктәбеннән кайтып килүче 9 яшьлек укучыны ир-ат куаклар янына алып китә. Инспектор сүзләренә караганда, ул берни әйтмичә аңа йөрә, ягъни бала өлкән кешегә буйсына. Дөрес, ир-ат кызны шунда ук җибәрә. Инспекторлар әйтүенчә, мондый факт һәм хәбәрләрнең һәрберсе хукук сакчылары тарафыннан тикшерелә. Шафиқлар гаиләсе бердән-бер кызларының сәламәтлеге өчен көрәшә. Кечкенә Диләрә 2-нче группа инвалид. Аңа ДЦП диагнозы куелган. 4 яшькә кадәр даими рәвештә дәвалану алып барылса, таиплар кыз аякка басачак дип ышандыра. Кыйммәтле курсларның үтәргә гаиләнең мөмкинлеге юк. Битараф булмаган шәһәрдәшләр Диләргә ярдәм кулы сузарга әзер. Шул исәптән чалда хәйрия концерты узачак. Диләрәгә 1 яшьтә 10 ай, әтисе Дамир һәм әнисе Алсуның беренче балалары. Кайбер авызларны әйтә, әлегә йөрми. Көн саен Чаллыда Кояшкай һәм балалар йорты тернәкләндерү үзәгенә массажга, давалау курсларына, логопедка, психологка йөриләр. Диләрә утырып тора алмый. Самостоятельно. Әйе, үзе. Куллары инде безнең слабырак, аркасы тотмый һәм әзрәк муенында да бар. Безнең бош тутуы тоже слабырак инде. Диләрә 6 айлык булып туган. 1 яшь тулгач аңа ДЦП диагнозы куялар. Кызда спастик тетрапарез, сөйләм һәм психомотор яктан тоткарлыклар бар. Без Чиләбегә барырга уйлыйбыз. Анда реабилитационный центр Сакура бар. Китайцлар эшлиләр, диләр. Бик әйбәт давалыйлар. Балаларны аякка бастыралар дип әйтәләр инде. Күп ишеттек инде яхшылыкны. Шунда барырга уйлыйбыз. Чиләбегә барып даваланып кайту өчен 120 мең акча кирәк. Тик менә кыйммәтле терлекләндерү курсларын узу Шафиковларның матди хәленнән килми. Гаиләгә ярдәм итү йөзеннән шәһәрдәшебез Розалия Фәрхетдинова тырышлыгы белән Чаллы Татар драма театрында Йөрәкләр йөрәккә дип исемләнгән хәйрия концерты булачак. Планируется большой такой концерт. Планируется, что там... Бик зур концерт булачак. Кумнан анимация, лазер шоу, татар эстрадасы артистларынан торган солянка. Рәхәтләнеп күңелле итеп ял итәргә мөмкин. Һәм ярдәмгә мохтаҗ нәни шәһәрдәшебезгә дә зур ярдәм булачак бу. Хәйрия концерты Чаллы Татар дәүләт драма театр бинасында 22 февраль көнне кичке 7-дә башлана. Бәясе 300 сум. Диләрә Шафикованы аякка бастыруда һәркем үзеннән өлеш кертә ала. Мөрәҗәгать итү өчен телефоннарны сез экраннарда күрәсез. Реквизитлар ВКонтакте шелтәрендә Чаллы ТВ рәсми төркеменә дә куелган. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чын татар егетләре бармы? Чаллыда төбәкара татар егете 2016 бәйгесенә сайлап алу турлары үтте. Республика талантлары Чаллыга җыелды. Шәһәребездә Моң Чишмә фестивале узды.
Гадәттә кырю порошогы җырламый, тик эссында бар да мөмкин. 4 кило ярымлы ушастынян порошогы нибары 298 сум. Бары 16-сыннан 29 февральга кадәр генә. Бояре, господа, вам на ярмарку! Сюда! Здесь у нас не тары-бары, всероссийские товары! Выставочный центр «Удмуртия» представляет впервые с 23 по 28 февраля всероссийская ярмарка в Набережных Челнах. Изобилие товаров из разных уголков России. Ждем вас в павильоне у гипермаркета «Эссен». Проспект Яшлык, 14. Что, не врут? Не врут. За 3 месяца? За 3 месяца. И так сильно вырастет? Сберегательная программа «Зимняя». Ваши сбережения под выгодный процент на 3 зимних месяца. Приволжский фонд сбережений. Яңалықтар чаралышын дәвам етебіз. Сіздің білен тур эфирда Рузил Мингалимов. Шын тотар егітлері бар ма? Бар екен шол. Мұның шулай болуын төбекара тотар егіті 2016 бәйгесі расылай. Әлігі конкурсын сойлап алу турлар озды. Онда 18 егіт софт тотар тілінде күш сынашты. Әлмәт, Мүслим, Түбәнкама һәм башқа райондардан келген егітлерінің 9-ғына финалға озды. Инсаф шоллы егеті 18 яш, ғойләдә 2 бала үсәләр. Жырларга бик яратам ди ул, бәйгеләрдә еш катнаша. Болай каушамадым, 4 яшымда сәхнәгә чыккан идем. 4 яшымнан бeri җырлап йөрим. Хәзер көллияттә укыйм, 3нче курста. Каушамадым, чөнки кел сәхнәдә йөргәч, ул минем профессиямә әйләнеп бара. Көндәшләр бар, барысы да бер тигез. Шатлык яшьләр үзәгендә шын тотар егетләре килгән иде. Татарча матур итеп сөйләшәләр. Бәйгедә татар телен белүче 15 яшьтән 25 яшькә кадәрге төбәк-ара егетләре катнаша. Бүген биредә сайлау алу туры үтте. Катнашырга теләк белдерүче егетләрнең саны 18-гә җитте. Егетләр бик көчле, җырга да, биюгә дә, сүзгә дә бик осталар. Егетләребез инде безнең Әлмәттән, Мөслимнән, Тукай районыннан, Алабугадан, Түбәнкамадан килгән егетләребез бар. Бәйгедә визитка, җыр, бию осталыгы һәм сорауларга җавап номинацияләре буенча көч сынаштылар. Сәхнәдә хәтта Иске Абдул авылыннан килгән игезәк егетләр дә чыгыш ясады. Бәйгедә аларның берсе катнаша, туганы ярдәм итә. Икебез дә сәхнәдә йөрибез. Каушау булмады. Игезәгем үзем белән минем, шундыйсыңга әйткәндә, җайлы рәхәт, үзеңә бер поддержка булгачтан. Киемнәрне авылдан бирделәр, үзебезнең клубтан. Беренче урынны финалга үтәргә дип әйттеләр. Игезәк сынган минем, Аллаһка шөкер, булдыра. Аңа уңышлар. Чыгыш ясаучыларга ярдәм итәргә әти-әниләре, апа-сиңелләре, хәтта авыл кызлары да килгән иде. Дамир Фәрухшин командасы Иске Мусабай авылыннан килгән. Татар кызлары егетләр бәйрәмнән шәп йөри икән. Без авылдашыбыз Дамирга ярдәм итәргә килдек. Кичкә уен күренешен күрсәтәбез. Авылыбызда кертмибез диләр, җиңмәсәк. Алла теләсә, Алла бирсә, җиңәбез инде. 18 егет арасыннан финалга 9 егет үтте. Алар 15 мартта Сарасатыйкова исемендәге концертлар залында җиңүче исеменә көрәшәчәк. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген 13-нче сәнгать мәктәбе тулы бер оркестрны хәтерләтте. Кабинетларның берсеннән баян, икенчесеннән фортепиано тавышы килә. Вокал белән шөгыльләнүчеләр дә бар. Сәбәбе шул, Чаллыда төбәк-ара моң шишмәсе фестиваль конкурсы оештырылды. 13-нче сәнгать мәктәбенә бүген Чаллыдан гына түгел, республиканың төрле шәһәрләреннән талант ияләре җыелды. Алар моң шишмәсе фестивалендә катнашучылар. Егетләр һәм кызлар бәйгегә ел буе әзерләнгән. Матур костюм кидем, шөгыльләр эшләдем. Инструменталь уен коралында уйнау фестивальнең бер өлеше генә. Анда катнашучылар җыр һәм шигырьләрдә әзерләгән. Төп шарт чыгышларның берсе татар телендә булырга тиеш. Мәчетнең дайы бар, үземнең дайым бар. Айнур минем исемем, мин бит татар малае.
Моң шишмәсе фестивале 9-нчы ел рәттән оештырыла. Катнашучылар, кызыклы әсәрләр, шәһәрләр саны арта бара. Һәрбер бәйге яңа йолдызлар кабыза. Ләкин без йолдыз гына эзләмибез. Балалар бу бәйгегә әзерләнеп килә икән, бу аның күңелендә, әзерләүчеләр күңелендә дә бик зур ис калдыра. Бу хезмәт һәм киләчәккә өметле хезмәт. Фестиваль үз чиратында 13-нче сәнгать мәктәбе өчен зур бүләк булды, чөнки уку йорты быел 25 еллык юбилеенда билгели. Лесенханова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу атна Ватанны саклаучылар көне уңайыннан батырлык атнасы исем астында узды. Шортлау автоматнан атулар яңгырады. Чоллы аман отряды кораллы җинаятьчеләрне кулга алды. Батырлык атнасы кысаларында мобиль отряд күрсәтмә чыгыш ясады. Чараны 8-нче мәктәп укучыларына һәм Чоллы хоккей клубы спортчылары карады. Кинологлар этләрнең мин эзләү эшен күрсәтте. Балалар барысыннан да канәгать калды. Мне понравилось, как показывали собак. Сильно понравилось то, что нам показывали оружие и как дрессировать собак. Ватанны саклаучылар көне якынлаша. Тарихка күз салсак, әлеге дата 1918 ел. Кызыл армия Нарва һәм Псковта немецларны тормар итү вакыйгасы белән бәйле. СССР вакытында 23 февраль Кызыл армия һәм хәрби диңгез флоты көне буларак билгеләп үтелде. Советлар Союзы таркалгач исә бәйрәмне Ватанны саклаучылар көне дип үзгәрттеләр. Исем үзгәрсә дә, җисеме шул килеш калды. Барлык ветераннарга армия сафларында хезмәт иткән һәм хезмәт итүче ир-егетләргә хәрби комиссар котлау юллый. Поздравляю всех наших защитников. В первую очередь, конечно, это ветераны Великой Отечественной войны, воинов-афганцев, всех, кто служил и служит сегодня в армии, и кто собирается. Ну и всех тех, кто себя считает настоящим гражданином и готов в случае, конечно, не дай бог, защищать свою родину с оружием в руках или своим интеллектом. Хәзер Ватанны саклаучылар көне күбрәк ир-атлар бәйрәме буларак кабул ителә. Мисал өчен Төньяк Америка, Аргентина, Франциядә әтиләр көнен билгеләп үтәләр. Халыкара ир-атлар көне Америка Кушма Штатлары, Бөек Британия, Австралия, Һиндстанда 19 ноябрьдә билгеләнә. Барлык ир-атларны бәйрәм белән әлбәттә гүзәл затлар тәбрик итә. Ирләрне, егетләрне бәйрәм белән котлыйбыз. Мәхәббәт, байлык, саулык. Саулык, сәламәтлек телибез. Икебезгә дә зур гомер, тигезлектә балаларны, рухларны рәхәтен күреп яшәргә язсын шул. Желаю вам единственного солнца в душе, чтобы вы никогда не отчаивались и были нашими надежными защитниками. Ерак барасы юк, әтиләр көнен безнең Чоллы Курчак театрында да билгеләп үтәчәкләр. 21 февраль көнне әтиләрне һәм малларны сюрпризлар көтә. Минем әтим иң яхшысы дип исемләнгән рәсем бәйгесе дә булачак. Театр кукол ежегодно приглашает пап. Ел сайын әтиләрне Курчак театр үзенә чакыра. Сәгать 10-га, 12-гә һәм 2-гә без рәсемнәр бәйгесе һәм уен программасы әзерлибез. Барлык әтиләргә керү бәясе бушлай. Әкәмаз мәдәният йортында бүген патриотик иҗат фестивале узды. Мондый фестиваль шәһәрдә беренче тапкыр үткәрелә. Ул республиканың 7 шәһәреннән 600-гә якын катнашучыны берләштерде. Вокал, хореография, сәнгатьле уку, театр жанрларында сойлап алынган иң матур концерт номерларын ветераннарга бүләк иттеләр. Безнең редакциябыз барлык ир-егетләрне якынлашып килүче Ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итә. Һәм дә инде 24 февральдә без үзебезнең эшебезне яңадан башлап җибәрәбез. Мин Рузил Мингалин белән саубуллашам. Киләсе очрашуга кадәр.